Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урыны Казан тапшыруында бүген Томск өлкәсе татар мәдәнияте үзәге җитәкчесе Шамил Халитов. Бу көннәрдә ул Казанга үзе белән бергә бер төркем иҗат коллективларын алып килде. Һәм Казанда алар шулай ук Арчада тамашачыларга менә дигән концертлар күрсәтәчәк. Исәнмесез, Шамил әфәнде. Исәнмесез. Менә сез Казанга бик зур делегация белән килдегез. Бу бит инде 70-кә якын кеше, иҗат коллективлары, балалар да бар, үсмерләр дә бар. Ничек килеп җиттегез башта, шуны әйтегез әле. Аллага шөкер, яхшы. Килеп җиттек, поезд белән килдек. Каршылдылар безне бик яхшы. Кәйфләр күтәренке. Әйе, менә бүген концерт бирәбез инде сезгә. Шамил әфәнде, сез бит инде Казанга үзебезнең президентыбыз чакыруы буенча Рөстәм Миңнеханов Томск өлкәсенә барганда чакырган иде менә шушы иҗат коллективларын Казанга, һәм шул вакытта чакыру буенча бүген менә бу инде тормышка ашырылган хыялдагы бер сәфәр, бит. Әйе, шулай. Нәрсәләр алып килдегез? Нинди коллективлар килде? Безнең эш коллектив, бию коллектив Айнур дигән. Анарсын балалар 2 коллектив, Күбәләк и Чолпан дигән коллективлар. Балалар безнең бик күп килделәр. Менә шушы иҗат коллективлары аңлавымча анда бит инде үзебезнең халкыбызның милли йолаларын да сакларга тырышалар. Үзебезнең балаларыбыз арасында милләтебезне пропагандаларга тырышалар. Туган телебезгә мәхәббәт уятырга тырышалар. Хәзерге вакытта хәтта менә сезнең шушы балалар белән шөгыльләнүче укытучылар, балалар бик күп килә дип тә әйтәләр. Менә ничек шулай татар мөхитенә шушы балаларын тарта аласыз? 14-нче елны бездә үтте федераль сабан туе. Ул үткәч бөтен татарлар инде үзләрен аңладылар, без татар дип инде и шулай безгә йөри башладылар инде. Хәзер менә татар теле өйрәтергә безнең нидә класста җитми инде. Татар телен өйрәнергә теләүчеләр дә күп димәк. Әйе, хәзер шулай да. Менә шушы татар милли үзәгендә балаларга татар телен өйрәтү өчен, менә шушы балалар иҗат коллективларын татар телен белә торган, шул вакытта татар халкының гореф-гадәтләрен белә торган укытучылар белән, хореографлар белән тәэмин итү өчен нинди эш алып барасыз? Менә бу проблемаларны хәл итә аласызмы? Проблемалар бар шул. Безнең укытучылар татар теленә юк. Җитми. Безнең мәктәптә безне татар телен өйрәтмиләр, укытмыйлар. Университетларда тоже өйрәтмиләр инде. Шуның без үзебез инде ничектер менә бер-беребез белән сөйләшеп инде татар телен саклыйбыз инде. Ну, хәзер сез беләсездер инде ассимиляция бик бара. Шуның өчен яшьләр татарча тоже инде ничек алалар микән сөйләшергә, юк микән аңламыйм. Ну, тырышабыз сөйләшергә. Безнең центрда кеше килгәч, без тырышабыз татарча гына сөйләшергә инде. Татар мәдәни үзәгендә сез тагын нинди чаралар үткәрәсез? Безнең төрле конкурслар бар. Безнең үткәрәбез яшь батыр, татар кызы үткәрәбез. Анарсын төрле, русча әйтим инде, наверное, молодая хозяюшка дигән инде. Шулай, ну-ка, бабушки шулай үткәрәбез инде. Анарсын безнең төрле концертлар үткәрәбез. Безне бөтен җиргә хәзер чакыралар, Аллага шөкер. Безне беләләр. Төрле конкурсларда без участвовать итәбез. Областной конкурс үтте. Радуга без 5 номер куйган идек. Бөтен номерларыбыз безнең лауреат булдылар инде. Анарсын без нәрсә үткәрәбез? Сабантуйлар үткәрәбез инде елда. Безнең власть та яхшы килә хәзер безнең мероприятиеларга карыйлар. Депутатлар төрле уровеньлар тоже килеп йөриләр, Аллага шөкер. Менә шушындый матур чараларны оештыруда сезгә булышучылар бармы? Әйтик, менә шул ук татар эшмәкәрләре белән элемтәләрегез. Бар, безнең бик күп. Безнең бит националь культурный автономия татар города Томска бар. Әйе. Бик яхшы без алар белән бик тесно эшлибез, Аллага шөкер. Без бер-беребезгә булышабыз. Шуның өчен результат та шундыйдыр инде. Һәм менә шушы яшьләр арасында үзебезнең милләтебезне, телебезне саклап калу өчен, ничектер татар яшьләрен бер-берсенә тарту өчен нәрсәләрдә булса эшләнәме? Бәлки яшьләрне таныштыру шикелле нәрсәләр, гаиләләр кору буенча. Яшьләрнең клублары да бар. Алар җыеналар, алар төрле мероприятиеләрдә үткәрәләр. Бер-берсенә карап татар телендә хәзер укыйлар инде.
Иң мөһиме, менә бу юнәлештә гомумән телебезне саклау буенча эш алып барыла, яшьләргә бу сеңдерелә һәм аның нәтиҗәсе менә шушы иҗат коллективларында да күренә бит. Әйе, шулай. Без инде сезгә менә бу иҗат коллективларының бүген Казанда Габдулла Тукай исемендәге филармония залында һәм иртәгә Арчада узачак концертларыгызда уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт Һәм зур. әлбәттә Казанга бу әле беренче генә килүегез булмасын иде. Ярый, без куаныр идек шулай булса. Татарстаннан ерак яшәп тә үзебезнең милләтебезне, телебезне, гореф-гадәтләребезне сакларга тырышучы Томск өлкәсендәге милләттәшләребезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бүген сез очрашу урыны Казан тапшыруында Томск өлкәсе татар мәдәният үзәге җитәкчесе Шамил Халитов белән әңгәмәне тыңладыгыз. Аны алып барды Әнҗе Шәйхетдинова. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.